Быел беренче тапкыр Хикмәт дигән республика конкурсын уздырабыз. Ул компьютер белән эшләү, компьютер технологияны белү пенсионер арасында һәм инде бу конкурста менә быел 100 кеше катнашты. Өлкәннәр декадасына ел сайын яңалыклар, үзгәрешләр кертелә ди социаль яклау министры Илмир Зарипова. Быел мисал өчен беренче мәртәбә Хикмәт дип аталучы компьютер бәйгесе уздырганнар. Замана белән бергә яшьләр генә түгел, олылар да үзгәрә, алдынгы технологияләр белән кызыксыну зур. Бу еллар арасында 87 мең кеше бу төрле курслар, төрле чаралар аркылы узды. Ул яшьтәгеләргә декада вакытында гына түгел, ел әйләнәсе ярдәм кулы сузыла диләр. Беренче чиратта өлкәннәрнең сәламәтлеген кайгырту мөһим, бигрәк тә авыл җирендә яшәүчеләрнең. Бу мәсьәләдә диспансерлаштыруның файдасы зур. 2019 елдан алып инде 150 меңнән артык кеше бу проект буенча хастаханәләргә илттек һәм ул авылда яши торган кешеләр, өлкән кешеләр диспансеризация үтте. Чөнки авыл кешесе ул бит больницага җөрми дә, нәрсәсе булса да бик авыртмаса. Ә монда инде план буенча, график буенча менә шул өлкән кешеләрне хастаханәләргә йөртеп, диспансеризация уздырып, әйтик, менә алар арасында ел сайын 100 кешене шул ук вакытта операция стәленә алалар. Республикада 900 меңнән артык олы яшьтәге кеше бар. Алар аена уртача 19 мең сум пенсиялар. Шул вакытта яшәү минимумнан азрак акча яшәүчеләр дә бар. Андыйларга федераль матди ярдәм каралган. Бу мөмкинлектән Татарстанда 60 мең кеше файдалана. Хәзер республикадагы иң олы ир-атка 102 яшь, ул Питрәчтә яши. Иң өлкән ханым Зәй районында гомер кичерә, аңа 107 яшь. Гомер озынлыгын арттыруда сәламәтлек саклау тармагы да зур роль уйный. Бүгенге көндә медицинада гериатрия, ягъни кешенең гомер озынлыгын арттыру юнәлеше үсештә. Әйтик, элек олы яшьтәге кешеләр учас ягын сындырса, урын өстендә калалар иде. Хәзер бу очракта операция ясау мөмкинлеге бар. Мондый медицина ярдәме елдан-ел арта. Порядка 1200 человек в год. Бүгенге көндә елына 1200 шундый операция ясала, ә элек бусан 800 тирәсегенә иде. Медицинада бу мәсьәлә алга китте. Бу күп кешенең сәламәтлегенә уңай йогынты ясады. Иң яхшы дәва һәм узак яшәү серләренең берсе актив тормыш алып бару дип белгечләр. Андыйлар өчен шартлар елдан-ел яхшыра. По нейробике, по китайскому языку. Мисал өчен нейробика, ягъни кешенең хәтерен, фикерләвен яхшырту буенча күнегүләр өйрәнү һәм Кытай телен үзләштерү буенча түгәрәкләр эшли башлады. Өлкәннәр арасында шулай ук рәсем сәнгате, бакчачылык, физик күнегүләр белән мавыгучылар да арта бара. Бүгенге көндә республикада һәр 4нче кеше өлкән буын вәкиле булып санала, ә авыл җирлегендә һәр 3нче кеше. Әлеге декаданы оештыручылар картлыкны шатлык итү диләр. Кайчакта өлкән кеше белән ягымлы итеп исәнләшүдә зур ярдәмгә тиң. Җылы сүз җан азык дип юкка гына әйтмәгәннәр бит. Илдар Сафиуллин, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы.